Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Ижади чәршәмбе». Хәерле көн, кадерле дуслар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Иҗади чәршәмбе тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Безнең ансамблебезнең мәшһүр җырчылары Рәйсә Тимофеева, Наилә Вәлиева, Рәмзия Зиннатуллина, Лена Бичәринларның исемнәре күпләрегезгә яхшы таныш. Менә аларның дәвамчысы, безнең ансамблебезнең җырчысы, Татарстанның атказанган артисты Диләрә Палатова белән без хәзер сезне якыннанрак таныштырабыз. Кәку кышкыра урманында яз килгәч, җир яшәргәч кырларда гөл үзгәч, чут-чут итеп тирәкләрдә сандугач сайрый, сайрый. Әйдәле тамашачылар белән үзеңне якыннанрак таныштырып кит әле. Син кайсы төбәктә тудың, кайда укыдың, кайда үстең? Гомумән үзең турында кыскача мәгълүмат бир әле безгә. Мин үзем Казан кызы, Казанда туып үстем. Мәктәпләрдә укыдым, шуннан соң инде мәктәпне бетергәчтен Ильяс Вакасович Ахадиев исемендәге Казан музыка коллеҗатына укырга кердем. Аны тамамлагач, инде мин 2005 елда Венера Хасан инде минем укытучым, мине җитәкләп, балам синең урының ансамбльдә генә дип, мине ансамбльгә алып килде. Шул ук дәвердә 2005 елда Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына укырга кердем. Инде шуннан соң ансамбльдә матур итеп эшли башладым. Менә ниһаять инде мин 17 ел ансамбльдә эшлим. Аллага шөкер, бик ошый, бик тату гына, матур гына эшләп ятабыз. Менә Диләрә юкка гына мин безнең тапшыруыбызның башында безнең инде халкыбызга танылган җырчылар исемнәрен атап китмәдем. Чыннан да син бит инде менә аларның репертуарларын башкарасың. Алар безнең ансамблебездә җырлаган җырларын. Син бит инде безнең татар халкында гомумән сәнгатьтә бик сирәк тавыш, альт тавышлы җырчы кызыбыз. Әмма альт тавышлы булсаң да син диапазоның бик көчле, бик зур. Син безнең халкыбызның шушындый озын, борынгы җырлары белән беррәттән шундый күңелле, тиз җырлана торган җырларда бик оста башкарасың. Менә ансамбльдә эшләү дәверендә синең менә шушындый иң якты мизгелләрең, иң истә калган мизгелләр нинди шундый мизгелләр булды менә синең иҗат юлыңда? Минем иҗат юлым Венера Хасан белән бәйле инде. Мин аны әйтмичә булдырамын. Ул минем остазым. Мине барлык менә шул татар халык җырларының нечкәлекләренә Венера Хасанны өйрәтте. Мине һәм инде зур профессиональ сәхнәгә дә ул мине алып килде. Беренче адымнарымны Венера Хасанны кул астында башладым инде мин. Нинди мизгелләр дигәндә алар бик күп инде. Менә иң беренче концертта Сәхтиян шитекне җырладым мин. 2005 елда булды бу ел инде теге безнең хәтерлисеңме Сказ Аказани дигән Казанның 1000 еллыгына багышланган программа. Минем бит инде иң беренче чыгышым име Сәхтиян шитек дигән җырны җырлыйм мин. Хәзер дулкынланам. Ул минем училищедагы бөтен менә укытучыларым килде. Минем бөтен дусларым килде. Дулкынланам инде. Җырлыйгына башладым. Микрофоным эшләми бит. 3нче куплетта гына эшли башлады. Менә шунда мин Беләсең, Рамил, менә шундый каты җыладым мин анда име, хәзер менә ничә еллар узгачтын, менә мин аны шундый менә ничек дип әйтим, менә
Күңелле итеп искә Күңелле алам итеп мин. искә аласың, Ие. ме? Ну, җыладым инде ул вакыттан теге Иң беренче Иң беренче чыгыш бит инде Күпме матур танышлар күренәс килә. килгән. 2 куплетны микрофонсыз җырлап чыктым инде мин. 3нче куплетка инде микрофонны кабыздылар инде анда. Нинди сәбәпләр аркасында булгандыр анысы билгесез. Техник сәбәпләр Техник аркасында сәбәпләр, булган иде. ие. Менә шул бу бит инде мизгелләр. җырчының һөнәри осталыгын да күрсәтә торган Шулайдыр мизгеле инде, булган бу шулайдыр, синең. ие. Югалып калмагансың. Кайбер җырчы Ие, булса ие. әле беренче куплетта эшләмәсә туктап та калыр Ие, иде. ие. Ә син афәрин туктап калмагансың. Рәхмәт, ие. Менә әйтеп кит әле, нинди җырларны башкару җиңел синеңчә? Халык җырларынмы яисә эстрада җырларын башкару җиңелрәкме? Беләсеңме, Рамил, эстрада җырларын да башкару бик җиңел дип әйтмәсем мин. Венер Хасан әйтәдер, җырның җиңеле юк. Җырны җиткерә белергә кирәк. Менә миңа калса, ничек дип әйтим инде, менә күңелең нинди җырга ята күбрәк, аны башкару рәхәт. Менә мин инде күбрәк салмак җырлар яратам, халык җырлары, менә эштейинлек җырларны яратмыйм инде мин. Эстраданы бик яратып та бетермим. Әмма эстраданы да җырларга осталык кирәк. Үзеңнең дә бит бик матур эстрада җырларың бар, язмаларың бар синең. Ие, хәзер алар эстрада җырлары булса да инде күбрәк халыкчанрак стильдә язылган. Аннары диләр әйдәле тагын бер серне аш әле Ие. безгә. Менә син ничек шулай гел матур булып күренәсең? Менә сиңа карыйсың, син көн сайын менә от иголочки дип әйтәләр бит теге Ие, ие. урыслар даими менә шуның кебек синең менә һәр киемең, һәр менә ясалган макияжың ул менә шулай җиренә җиткереп башкарылган. И һәрбер сүз урында менә шуның сире нәрсәдә әйтәләр. Аның өчен иртә торырга кирәкме? Әллә инде сиңа бер ярты сәгать вакыт җитәме? Аның өчен әлбәттә иртәдә торырга кирәк. Ул нинди сер инде? Ул сер үзеңне яратуда. Һәм инде ничек дип әйтим, ул минем эчке хәләтем. Мин менә әти ягыннан минем апайларым шундый актрисалар кебек, алар бик матур. Кичкенә вакытта аларның бизәнчекләрен шунда актарып, шунда нәрсәләр бар, шулай кичкенәдән аларга сыкланып үстем инде мин. Шулардан киләдер инде. Мин гомумән яратам матур кешеләрне, матур булырга, ничек инде матур итеп киенеп йөрергә рәхәт бит инде без бит артист кешеләр. Шулай итеп, аның сыры юк инде. Сыры юк. Монда инде иренмәскә дә кирәк бит әле. Конечно, иртә торып, үзеңне карап. Ие. Бик менә шундый мин сиңа бик сокланам, менә Рәхмәт, Рамил. синең матур булуың Рәхмәт, белән рәхмәт. һәм инде иҗаттагы менә шушы синең көндәлек үзеңне тотуың да, киемнәрең дә, матурлыгың да синең иҗатыңда чагыла. Бу Рәхмәт. әлбәттә инде менә шулай бер-берсе белән тыгыз Ие, бәйләнештә ие. торадыр дип уйлыйм. Безнең җырларыбыз, менә бу без башкарган җырларыбызны киләчәк буын җырлар микән? Менә шундый безнең хәзер музыка көллиятендә, институтларда, консерваторияләрдә менә безнең шушы халык җырларын башкара алырлык яшьләребез бар микән? Гомумән килерләр микән алар безнең ансамбльгә? Ничек уйлыйсың? Минем уйлавымча, яшьләр, талантлы яшьләр хәзер бик күп. Алар халык җырларын да яратып башкаралар, эстрада җырларын да, әлбәттә классик җырларын да. Киләчәктә алар Алла бирсә килерләр. Безнең киләчәгебез бар, яшьләр бик талантлы хәзер. Карамәсен ул яшьләрне нинди бырмалар белән, нинди виртуозный бырмалар белән җырлыйлар хәзер. Ә инде үземнең киләчәгемне мин нишәптер менә беләсең, Рамил, педагогика белән бәйлим. Менә минем студентлар укытасым килә, фольклор укытасым килә, Венер Хасан шикелле. Менә үземнең моңларымны, менә белгән җырларымны, бөтен нечкәлекләрне, татар халык җырларының нечкәлекләрен студентларга ирештерәсем килә. Менә шулай итеп яшьләр тәрбияләсе килә.
Менә киләчәгемне нишәдер шулай күз алдыма Димәк, син китерә үзеңне инде. остаз итеп күзеңне Ие, ие, әйтерәс киләчәктә. ие, ие. Бу шулай булырга да тиештер дип уйлыйм. Чөнки бит инде менә халык җырларын бит аның чыннан да консерваторияләрдә, югары музыка йортларында андый бүлекләр юктыр дип беләм. Шуңа күрә бит инде халык җырларын ул әлбәттә менә шушы халык җырларын сәхнәдә башкарып эшләгән кешеләр җиренә җиткереп өйрәтә алардыр дип уйлыйм мин шулай ук яшьләребезгә. Чыннан да менә бик яхшы булыр иде, Диләрә, синең шушындый сәхнәдәге практик эшчәнлегең белән инде укытучы һөнәре бергә бәйләнеп барсалар, бу әлбәттә безнең киләчәк өчен, безнең музыкаль сәнгатебез өчен бик зур уңыш булыр иде дип уйлыйм. Мин дә шулай уйлыйм, хыялланам инде, хыялларым тормышка ашар дип уйлыйм. Амин, шулай булсын, Ие, амин. амин. Менә Диләрә әйтәле, менә синең шушындый бер шәхси сорау бирәм инде. Ие. Кешеләрдә менә яраткан сыйфатың һәм кешеләрдә яратмаган сыйфатларың. Нинди кешеләрне гомумән син күңелеңә якын аласың? Һәм кемнәрне күңелеңә якын китерә алмыйсың? Мин, Рамил, кешеләрдә гадилекне яратам. Менә минлек булса инде, мин ул кешене бик сөеп тә бетермәскә мөмкинмен. Ялагайларны яратмыйм. Әйе. Яратам менә кешеләрнең туры булуын, туры әйтүен. Менә нәрсә уйлыйсың, шуны әйтәсең. Әйе. Әлбәттә инде чамалыйсың Әйе, нәрсә әйе, әйтергә. Менә гади булсын ул. Менә чын күңеленнән нәрсә күңелендә бар, менә теге мондый булмасын. Икейөзле булмасын. Әйе, әйе. Менә гади булсын, чын булсын. Я лечу над Россией, словно в сказочном сне, и дубы вековые машут кронами мне, купола золотые, тополей седина. О, Россия, Россия, ты такая одна, купола золотые, тополей седина. О, Россия, Россия, ты такая одна. Диләрә, менә тагын бер сорауны бирәсе килә. Бу инде Әйе. безнең тамашачыларыбызны да бик борчый торган сораудыр дип Әйе. уйлыйм мин. Чөнки менә синең фамилияң шундый үзенчәлекле. Аны Мари фамилиясе дип тә атап була, Крәшин фамилиясе дип тә әйтеп Әйе. була. Менә чын дөресен әйтеп бирәле, синең фамилияң кайдан барлыкка килгән? Рамил, мине бөтенесе Крәшин кызы диләр. Менә мин хәзер әйтәм инде, мин Крәшин кызы түгел, мин чипши татар кызы. Менә ул фамилия кайдан барлыкка килгән? Минем бит инде әти Мариял Республикасының татар авылыннан, инде Күлбаш авылыннан. Дәвәтиләрем, инде дәвәтием минем бөек ватан сугышы ветераны. Сугышта инде ул бик каты яраланып, госпитальгә эләгә. Мариялда госпитальгә эләгә. Шунда инде кая инде фамилия кайгысы түгел. Ә Мари халкында Б хәрефе юк. Мари халкы Булатны Пулатка төзәтеп куйганнар. Менә бит. Пулатов Пулат булган. Менә шулай иттереп Булаттан Палат чыккан инде. Менә без Палатовлар хәзер. Шуннан киткән. Менә шулай безне Пулатлар нәселеннән дип йөртәләр инде. Ә чын фамилиям минем Булатова. Димәк, син Диләрә Булатова булар Мин идең. Диләрә Булатова, әйе. Бу фамилияң булу ничектер үзенә күрә бер сиңа тагын плюс өстәлеп Булатова. Чөнки беренчедән сирәк фамилия, истә кала торган фамилия. Бөтен кеше белә. Шуңа күрә менә Мин яратам фамилиямны. Миңа бик ошый ул үземә. бик ошый һәм әйтәм бит ул шундый бик үзенчәлекле. Инде безнең менә тамашачыларыбыз да инде шушындый үзләренең сорауларына җавап тапканнардыр дип уйлыйм. Диләрә, менә синең безнең инде остазыбыз, укытучыбыз, хормейстерыбыз, Татарстанның халык артисты Венера Хасановна Гәрәева белән булган матур якты хатирәләрең бармы? Бар, Рамил. Менә иң истә калган хатирә минем. Без училищеда укыганда 4нче курста булды ул Татарстан буенча хоровая ассамблея дигән конкурс узды. Менә шунда без татар халык җыры бүлеге белән, ТНП отделениесе белән киттек шул конкурска Венера Хасановна белән. Мин инде солистка буларак киттем, анда без җырладык Елова авылы кие.
Бик дулкынланды мен андайыма. Хәзер килеп җиттек, бу Баказыда булды. Венера Хасанны әйтә балакаемдай, сәхнәдә андады рояль да юк, шорт та юк инде. Мәйтәм, алай булгачтан соң мәйтәм, миңа тонны кем бирә соң мәйтәм Венера Хасанны. Ул әйтә, хәзер мин ди бер нәрсә уйлап табам ди. Хәзер бер заманны кесәсеннән тотты да камертын чыгарды бу миңа. Мәйтәм, Венера Хасанны мәйтәм, бу нинди тимер. Мәйтәм, мин моны белән куллана да белмим, мәйтәм. Ничек мәйтәм, аңлатыгыз. Чыкмыйм вообще мәйтәм, Айса. Сәхнәгә димешендә. Юк, алай ярамый. Балакаем ди, хәзер димешендә өйрәтәм ди. Ул бит менә шундый ике тимер бит инде, Менә бу безнең камертон турында ишетмәгән тамашачыларыбызга бик яхшы була. Менә камертонның нәрсә икәнен диләр сезгә аңлата хәзер. Менә шундый тимер инде ул әйме. Мен нормаль итеп аңлата да алмыйм. Ике менә шундый тимер нәрсә инде, ул менә шул бер нәрсәгә сабына тимер сапка тоташып китә. Ике тимер бер тимергә тоташа. Бер тимергә тоташа. Менә шул тимерне аласың да ди, менә шуңа чиертеп тышыңа тидерәсең ди. Менә как раз минем фа мажорда җырлыйм. Мин ля фа нотасыннан башланып китәм. Миңа ля нотасын ишетергә кирәк. Тонны белер өчен инде ишетер өчен. Менә шунда чиертәсең дә ди, тышыңа тидерәсең ди. Ул нинди нотаны бирәчәк инде? Ля нотасын бирәчәгегә минем фа мажорда җырлана әсәр. Хәзер шуны тышыңа тидерәсең дә, анда синең ля нотасы җаңгырап кылаңда җаңгыраяшак ди. Яраны мин әйтәм, хәзер тидереп карыйм бит инде, бөтенебез җыелды хәзер. Темп отделениесе бөтенесе инде хуш китеп, минем хәзер ничек камерта белән эшләгәнне карап торалар. Хәзер тидердем дә, балакаем, бу бит әле бик матур күренеш түгел ди. Сәхнәгә чыгып, чиертеп тышка тидерергә ди. Хәзер мин әйтәм, ничек соң әйтәм Венера Хасанны. Хәзер сәхнәгә чыкканчы тышка тидерәсең дә, менә шуны истә калдырырга кирәк. Истә калдырып дип шыңдатып торасың ди. Хәзер мин дип чыга бит инде сәхнәгә эме җырларга кирәк, алкапельне җырлыйсы бар, андай беренди тавыш булырга тиеш түгел. Хәзер шиерткән булдым да, булай итеп шиерттем, просто кулакка куеп тыңлыйлар бит инде аны, теге слухачлар инде. Кулакка диттем дә, ля нотасы җаңгырап китте, но мин бит инде эшемнән җырлап торам, тышка тидермичә генә матур иттереп, шиерттем дә кулакка шайтып куйдым. Аннан соң инде безнең урамнарда хай дип җырлап киттем дә, камертынны артта егетләргә бирдем. Менә шулай итеп җырлап чыктык, икенче урынны алдык. Бөтен училищега темп отделениесына электрический чайник бүләк иттеләр. Шул чайник белән рәхәтләнеп, җиңеп кайтып киттек. Аннан соң Венера Хасанны бирде акча безгә. Шуңа алдык кара ипи һәм камертон. Юк, камертонга акча җитмәде. Кара ипи алдык, эме бер банка сгущенный сөт, сыр, колбасный сыр. Шуның белән шулай бәйрәм ясадык. Безне тыңлаучы тамашачыларыбызга нинди теләкләрең бар синең? Минем нинди теләкләрем? Әлбәттә, саулык, сәламәтлек иң беренче урында. Тату булырга, кешедән көнләшмәскә, эшкерсез булырга, матур иттереп, дөрестлек белән менә шулай итеп яшәргә кирәк. Саулык, сәламәтлек белән. Һәм тагын бер кичкенә генә сорау. Киләчәктә ансамбльдә нинди җырны башкарасың килә? Менә синең әле җырлыйсы килеп калган җырың бармы? Безнең ансамбль репертуарындагы, яки инде синең үзеңнең ниндидер җыр алып киләсең киләдер безнең ансамблебезнең репертуарына, менә шулай алтын фондка кирип калырлык берәр әсәр бәлки алып киләсең киләдер үзеңнең. Бармы шундый хыяллар? Бар. Җырлар да бар, планнар да бик зурдан. Менә Венера Хасанны өйрәтәдер инде миңа җырларны. Менә шул Венера Хасанны өйрәткән Яшь таллар дигән бик матур җыр бар име. Менә шуны бик җырлыйсым килә ансамбльдә. Димәк, әле безнең Алла бирсә, алдагы концертларыбызда бу җырны ишетергә дә насыйп булыр дип әнәсе килә. Амин, шулай булсын. Диләрә, бик зур рәхмәт сиңа. Безнең белән матур әңгәмә кырганың өчен. Сиңа алдагы иҗат юлыңда зур уңышлар телибез. Тагын да мактаулы исемнәрең артып торсын иде. Һәм инде үзең теләгән барлык хыялларың, барлык уйларың тормышка ашсын. Амин, шулай булсын, Рамил. Рәхмәт. Рәхмәт.